Менә сезнең инде Рушания үзегез нәни балаларында җыгансыз ансамбль каршына. Аларның зурысына ничә яшь, кичкенәсенә ничә яшь? Бу безнеңке уеннан уймак кебек килеп чыкты. Безнеңке перспективный план на развитие татарского центра дигән 5 еллык планыбыз бар иде. Без ел сайын җыена торган идек балаларны җыербыз дип. Монда без Тара шәһәренең 3нче садиге белән сотрудничать итә башладык. Анда бер хатын эшли, Сатышева Гульшат Мунировна. Ул татар культурасы өчен Янып киеп йөри торган кеше, и аныңкы группасында, воспитатель булып эшли, аның группасында 6 бала татар җыелган, 1 яшьлекләр. И алар 6 бала җыелгач, ул миңа килде, ни дип. Әллә без сезгә йөрикме, без сездә җырлыйкмы, мин балаларны алып килермен, син өйрәтерсең дип. Мин аннарысын аңа әйтәм, әйдәгез, килеп карагыз, әниләрен нәрсә дип әйтерләр дип, әниләрен җыйдык, әниләр әйтәр, без ризабыз, тиз генә костюмнар тегеп җибәрделәр. Шулай итеп, без 10 апрельдә алар белән беренче мәртәбә очраштык. 29 апрельдә безнең беренче концерт булды, аларның беренче чыгышлары. Алар катнаштылар. Инде аларны шулай хуп күрделәр, шулай яратып карадылар. Ул 4 яшьлек балалар чыктылар сценага. Менә шуннан безнең китте. Алар белән заниматься башладык. Без аларга беренче исәпләп өйрәттек. Аннарысын татар ашларын өйрәттек. Аннары татар халык уеннарын уйный башладык. Димәк, җыр бию генә түгел. Татар йолалары да була инде. Димәк, сезнең инде киләчәгегез бар. Һәм киләчәккә сезгә алмаш үсеп килә хәзер. Киләчәгебез бар. Менә ансы тагын без алар белән воскресенье, среда 2 көн атнасына җыелып алар белән эшлибез. Әниләре, әбиләре, әтиләре белән киләләр. Алар икенче бүлмәдә декоративно-прикладной искусство заниматься. Безнең хәзер специально бер кеше алдык. Алар анда чигәләр, бәйлиләр. Менә алай дип безнең семейный клуб булды бу инде. Менә хәзер чигү бәйләү дигәндә, менә монда сезнең без татар үзәгендә, татар үзәгенең бүлмәсендә әйдәлек күрсәтик әле мондагы чиккән әйберләрне дә, мондагы инде әсбапларны да. Менә бу хәзер караңгырак монда, хәзер бу чиккән әйберне дә. Моны инде шушы. Менә безнеңке Разия Пачабарова чигә башлады. Мин татар менә мәдәният үзәгендә татар ние булсын дип, инде выставкасы булсын дип, менә бу сәкеләрне ясаттым. Аннарысын бер нәрсә белән безгә бит әле аерылырга тиешбез. Аннарысын миңа менә бик нравится инде яратам мин орнаментлар төрле. Шулай. Менә монда сезнең инде татар әйберләр, сезнең төрле йорт кирәк яраклары. Буларны каян алдыгыз? Буларны безгә киләләр монда татар кешеләре, кайсылар китап алалар, кайсылар газета алалар. Монда киләләр, күрәләр, кемдер нәрсәдер алып килгән, әйтәләр, менә минем өйдә бар иде монда нәрсә, менә бу май пешергән маслобойка инде нәрсә дип әйтәләр татарча. Май яза торган әйбер инде. Менә аны берсе күреп калды да әйтә. Гөбе миндә бар ди, алып килгән. Икенчесе дә аны әйтә, миндә дә бар ди, ул да алып килгән. Алар сөйләмне хәзер инде үзләре дитәләр. Менә монда сезнең татар пишмагының инде менә моны да Разия апа безнеңке чигә башлады. Монда инде беспорядок булып китте, конечно. Ярый инде. Гармоныгыз да бар монда, татар инде. Да бар. Түгәрәк өстәлебез дә бар, кичкенә урындыкларыбыз да бар. Бер каярга барсак, буларны үзебез белән алып чыгабыз. Менә костюмнар да күрсәткән булып нитәбез, бу элекке костюмнар. Менә монда элекке яулыклар, менә алай дип бераздан җыябыз. Бу инде элекке вакытта киелгән Сибир татарлары киемнәре име? Менә бу камзул. Моны да кеше бирдеме? Моны камзулны Җинан апа алып килде, ул аныңкы әбисенеңке булган. Менә бу бархытны. Менә бу күлмәге дә шулай ук инде. Менә бу күлмәге дә, алайм әле. Аныңкы калфагы да бар.
Аның калфагы да бар. Менә ул әби үзе менә булай теккән булган. Күренеп тора кул белән тегелгәне дә. Анда тектер менә бу якларын тегеп куйганнары без. Күренеп тора элеккечә. Менә аның, аның менә монда калфагы да бар. Безнең менә бик ценный калфакларыбыз бар. Бу чын калфаклар инде. Чын калфаклар, Борынгы вакыттан калган калфаклар. Менә моны биргән иде. Ана ул костюм белән кигән булган. Менә ул әби. Бу инде матур гына үзе чиккән. Үзе чиккән, үзе чиккән. Бусы инде бик борынгы калфак. Әле көмештәнме, көмеш җепләр белән чигелгән буга инде. Менә бусы да борынгы калфак. Бу да шулай сезгә кешеләр жәлләмичә бирделәр инде үзләренең борынгы калфакларын. Менә бездә анда. Бу музейда да юк бездә, бездә генә бар. Бик матур әйберләрегез бар инде. Аны менә бездә экскурсиялар үтә. Бездә бик күп экскурсиялар үтә хәзер. Кем генә килми экскурсияга. Барсын да сезгә алып керәләр инде. Алып керәләр. Без аларны күрсәтәбез, ул ниләрне. Монда инде әйберләрегезне. Менә безгә хәзер әйтәм бит кешеләр, менә бер укытучы теккән булган балаларына курчак менә ни белән әле бармакка кидертеп нитәтергән бу курчак театрына. Курчак театрына менә монда уйнатырган. Без балалар белән җыенсак, кайсында алар белән бераз сөйләшеп, менә диалоглар ясыйбыз аның белән. Аны күрсәтәсез инде. Аны күрсәтәбез. Ярый, Рушания ханым, бик яхшы гына сезгә экскурсия ясадык бүлмәгездә инде. Эшләрегез уң булсын. Киләчәктә дә шулай матур бәйрәмнәр үткәрергә язсын. Үзегезгә, барыгызга да шулай дустана яшәп, исәнлек, саулык белән тагын да очрашырга язсын дип сезнең белән саубуллашабыз инде. Рәхмәт сезгә.